тел дәресенә һәм бу мәгълүмат һәр дәресенең максаты ул беренче чиратта ул фәнгә үтергә ярдәм итү. Иң беренче максат ул телгә мәхәббәт тудыру, кызыктыру, яраттыру. Чөнки бала телне яратмышы белән икән, ул аны барыбер киләчәктә кулланмаячак, аны негативен калачак. Дәресләрнең нигезе дә ушу аралашуда тел барьерын үтергә барырга тиеш. Әгәр дә баланы тел барьерын үтеп, ул татарча әз Әгәр дә без, мәсәлән, балаларны кызыктыру максатын куябыз икән, беренче чиратта нәрсә булырга тиеш? Беренче чиратта балаларга нәрсә кызык, без шуны күрмәсенә эшләргә тиешбез, шулай бит? Грамматика турында әйткәндә, әйткәнемчә, хәзер бик еш ишетелә торган фикер, татар тел дәресендә грамматика кирәк дигән әйтә. Бу фикер белән, мәсәлән, мин үзем шәхсән килешеп бетмим. Грамматика ул кирәк чөнки, грамматика ул сөйләмне ишетә торган әйтә. Ләкин грамматика беркайчан да дәрес максаты булырга тиеш түгел. Сезне бик яхшы белесез. Сезнең әйткән сүзләрегез барысы дөрес. Мин сезнең белән килешәм. Ләкин менә бу шушы тел вазыятын китереп чыгарган рус ата-аналарына алар күп түгел. Алар күп түгел. Аларга ничек аңлатырга? Татар теленең заманча тел булганлыгын, колхоз теле түгел, бүтән теле түгел икәнлеген ничек аңлатырга? Менә шуны сөйләшергә кирәк түгел микән безгә бүген? Татар теле укытучыларына бер берләшмәгә җыенырга кирәк. Килешәсезме? Ничектер менә вакыты килеп җитте, ситуациясе бар, әйдәгез менә актив булган, нәрсәнедер үзгәртергә теләгән укытучыларны бергә күмәкләшеп җыелу вакыты килде. Әйдәгез болай дип сөйләшик. Менә татар теле укытучыларына түгел, татарча укытучыларга, шулай бит, төрле фәннәрдә. Төрле фәннәрдә татарча укытасыз дигән кайсы калган фәннәрне татар теленнән түгел. Әйдәгез менә бу Акыл фабрикасыннан соң сәгать бердә, беренче яртыда Рашат янына киләбез, теркәләбез, һәм ничектер менә үзара киңәшеп, якынча структура, планнар буенча һәм менә бу проблемаларны үзараларны сөйләшәбез.